Бүген безнең гаиләбездә олы тантана. Безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле, иң сөекле, иң газиз булган кешебез, тормыш иптәшем, әниебез Зәлфирә Мүбәрәк кызы Суфиянова гомер үренең гүзәл бәйрәмен 50 яшен билгели. Без, аның якыннары, ихлас күңелдән матур юбилей белән кайнар котлыйбыз. Кадерле безгә озын гомер, бәхет, шатлык, җан тынычлыгы, тән сихәте, саулык, сәламәтлек телибез. Безнең сөеклебез 1970 елның 11 июнендә Йонны авылының Хөллия һәм Мүбәрәк Сәлимгәрәевләрнең тату гаиләсендә 6нчы төпчек бала булып дөньяга килә. Балачак үсмер еллары сизелми дә үтеп китә. Баш калабыз Уфада һөнәр үзләштереп, бар гомерен тынгысыз, намуслы хезмәткә багышлый. Яшьлегенең чәчкә аткан чагында әтиебез Фәйләс Фәнис улы белән танышып, 1991 елның 18 гыйнварында кавышып, чәчләрен чәчкә бәйләп, 29 ел тормыш дигән озын юлдан җитәкләшеп, бергә атлыйлар. Күркәм дөньялар тергезеп, безгә ике баһадир улларына бу якты дөньяда яшәү бәхете биреп, яхшы итеп тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлына чыгардылар. Бүген олы уллары Фидус гаиләле, тормыш иптәше Вильмира белән Уфа шәһәрендә яшиләр. Фидан исемле онлык үстерәләр. Төпчекләре Фирдус Яр Чаллы шәһәрендә яши һәм эшли. Аллаһка шөкер. Рәхмәт сезгә, кадерләребез, безне җил давылдан, яңгырлардан саклап, яклап үстергәнегез өчен. Бүгенге көндә дә ярдәмнәрегездән ташламаганыгыз өчен. Безнең яшәешебезне ямьләндереп торганыгыз өчен. Безне һәр чак кочак җәеп, каршы алып, акыллы киңәшләр биреп, озатып калганыгыз өчен. Мең рәхмәт сезгә. Изге күңелле, олы йөрәкле, хәстәрлекле тормыш иптәшеме, әниебезгә, безнең күз нурыбызга, бердән-беребезгә ныклы сәламәтлек, кайгы хәсрәтсез, бәхетле, озын гомерле булып, үстергән балаларыгызның, балдан татлы аныгыгызның игелеген күреп, әниегез белән көткән дөньяларыгызның рәхәтен тоеп, сөенеп кенә яшәүләрен телибез. Сөеклебез, син безнең йөрәк тибеше, син безнең иркен, тыныч сулышыбыз. Гомер күгебездә балкып янган, безгә юл күрсәтүче, якты йолдызыбыз. Ходай сиңа берни жәлләмәгән, матур күңел, бик зур сабырлык. Яшисең син җирдә намус белән, бик күпләргә үрнәк булырлык. Күңел күгең һәр чак аяз булсын, читләп үтсен сагыш борчулар. Ныклы сәламәтлек юлдаш булсын, аннан кадерлерәк нәрсә бар. Әни диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса, ортак була, кайгыларың булса, югала. Гомерләрең синең озын булсын, бәхетләрең булсын гомерле. Белеп яшә, безнең өчен җирдә син иң изге һәм иң кадерле. Сине өзелеп яратучы һәм хөрмәт итүче тормыш иптәшең Фәйләс, улларың Фидус, Фирдус, киленең Вильмира, аныгың Фидан. Хөрмәтле алтын юбилярыбыз Зәлфирә Мүбәрәк кызы. Без дә җылы эчтәлекле хат юлларына кушылып, сезне гомер бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Бүгенгедәй сезнең өчен җан атып торган, сезне хөрмәт иткән якын кешеләрегез һәрвакыт яныгызда булсын. Сәламәтлек белән, бәхет шатлыклардан торган юллардан гына алдагы гомерегез дәвам итсен. Шулай бергә каршылар бәйрәмнәрегез алда көтеп торсын. Алтын юбилейгыз мүбәрәк булсын.
Şerişin sulışını da sin bitirüşün Söyülerini şanlarıma sin bitirüşün Yüreğiminin yartı canı yartısın sinde Şan jalası küngelinin melemel minde Kullarını bir kuluma birge ömürge Turmuşlarının burma yolun ütik bezi birge Yeşi arkaminin sina hislerim Benim için yüreğimsin turmuş jilkenin Yüreğiminin yartı canı yartısın sinden Şan jalası küngelinin melemel minden Kullarını bir kuluma birge ömürge Turmuşlarının burma yolun ütik bezi birge Tanıştırdı, kavuşturdu bizni mehabbet Yanlarımda bulgan için sina min rahmet Yüreğiminin yartı canı